Республиканың Ботыр районындагы Татар Сагыты авылында моннан 3 ел элек ачылган менә бу мәһәбәт бина үз иченә урта мәктәпне дә һәм балалар бакчасын да сыйдырган. Шуңа күрә мондагы милли мәгариф системасы комплекслы итеп 3 яшьлек сабыйдан башлап 18 яшькәчә булган малайлар һәм кызлар өчен оештырылган. Тәрбия һәм укыту стандартлар буенча татар телендә алып барыла. Моны татар илләре кияләр, бу түбәтәйләрдә, ана буеннарның башларында да түбәтәйләр бар, күрәсезме? Аны бик атыматур чигеп, алтын җепләр белән чигеп ясаган булганнар леки заманнарда. Татар Сагыты балалар бакчасына 47 бала йөри. Мәктәптә 158 укучы белем ала. Әле күптән түгел генә директор булып эшли башлаган Гөлнур ханым белдергәнчә, алдагы елларда динамика үсештә булачак. Бүгенге секенге элекке белән чагыштырганда мәктәпнең балалар саны әзрәк, но динамиканы без әле югатмаган. Бүгенге көнгә безнең мәктәптә 158 бала укый, тәрбия ала, һәм 47 безнең инде күрдегез сез садиктан киләләр. Алар барысы да безнең бер мәктәптә санала. Киләсе елларга анализ алдагы елларга санаса, безнең әле кимүгә түгел, мәктәптә балалар саны артырга тиеш. Чөнки без 2 ел элекке генә менә монда база мәктәбенә әверелдек. Безгә хәзер күрше авыллардан да, Чуаш авылларыннан да, татар авылларында да балалар килә. Бүгенге вәзгыять мөмкинлекләреннән чыгып, мәктәп җитәкчелеге федераль дәүләт стандартлары нигезендә дәрестән тыш чараларга һәм балаларны һөнәр үзләштерүгә зур игътибар бирәләр. Менә бу кадрларны biz кызларның татар халык ашларын әзерләү түгәрәгендә шөгыльләнгәндә төшердек. Biz bu дәресләрдә пешерү, кул эшләре белән шөгыльләнәбез тегәбез. Безнең инде кызлар, малайлар аерым эшлиләр. Менә безнең бүгенге көндә әниләребез безнең бик ярдәм итә. Безгә төрле киңәшләрен бирәләр, һәрвакыт киләләр. Бүген менә без сезнең белән татар ашларыннан пешерергә булдык. Күрше бүлмәдә исә бер төркем кызлар шигү серләренә өйрәнә. Шунысы игътибарга лаек. Шигү түгәрәген укытучы түгел, гомер буе фермада сыер савып, лаеклы ялга чыккан Миндания Әхмәтова алып бара. Һәм шунысын да әйтергә кирәк. Ул бер тиендә хезмәт хакы алып эшләми. Просто үзем белгәнне балаларга өйрәтеп калдырасым килде ди. Зур йөрәкле Миндания апа. Мин артык яратам тигәргә үзем. Шуңа күрә кызларга берсә ничектер элеккегеләрне искә төшереп тимен дишендәйнең дигәстән мин ризалаштым. Үзем теләп килдем мин. Миңа бер сәтмәтә мәйдан чыгып китәргә бир була, аланып килергә, прогулка була. Кызлар үзләре дә теләп бириләр. Мәктәп белән танышып йөргәндә без Миндания апасымын түләүсез эшләүче тагын бер фидакар затны чираттык. Ул гомер буе колхозда эшләп лаеклы ялга чыккан Минзахит абый Вәлиев. Ул балаларны атнасына бер тапкыр мәктәпкә килеп гармунда уйнарга өйрәтә. Хәзер авылда инде бармак белән генә санарлык калды минем кебек гармонистлар. Шунарга инде күптән эспешеп иде минем. Ничек тә булса балалар белән хәлдән килгән хәтле гармунга өйрәтергә планда бар иде илгәре. Шулай итеп мәктәпкә директор белән Динова белән сөйләшкәч, алар бер киңәшкә килеп, бер группа бирделәр. Миңа калса, нәкъ менә шундый кешеләр турында татар җанлы, милләтнең киләчәге турында уйлап яшәүче фидакарлар дип әйтәләрдер дә инде. Дөресен әйткәндә, бу мәктәпнең авыл халкы, җәмәгатьчелек һәм мәчет белән эшләүенең бай тәҗрибәсен күпләргә үрнәк итеп куярга була. Мәктәпнең балалар бакчасы, әти-әниләрнең мәчетләрен белән тыгыз элемтәдә эшләүе ул безнең телебезне, йолаларыбызны, мәдәниятыбызны саклауга зур тәргеш булып тора. Әлегә кадәр мәктәптә укучылар дәрес кысаларында рус, татар һәм чуаш телләрен өйрәнгәннәр. Узган елгы вәзгыятьләрдән соң чуаш телен укытмый башлаганнар. Мәктәптә татар теленең саны үзгәрмәде. Шул килеш сакланып калды. Ни исәбенә? Даже бездә артты дисәк тә була. Чөнки шул шаукым ул Чувашия республикасына да кагылды. Анда бит инде алар законында шулай әйтелде. Әгәр әти-әни теләмәсә, балага кичләп чуаш телен өйрәтергә тиеш түгелбез. Без чыннан да мәктәптә әле чуаш теле дәресләре алып бара идек. Шуңа күрә безнең әти-әниләр балаларыбыз татар телендә һәм рус телендә укысын дип гариза яздылар да. Безнең менә 2нче класста, 3нче класста, 4нче класста татар дәресенә 5 сәгать бирелгән. Татар теле югала дип әйтмәс идем. Безнең якларда, безнең республикада үзебезнең туган телне укытырга мөмкинлек бирелгән. Районның татар теле һәм әдәбияты укытучылары, авыллардагы балалар бакчалары мөдирләре һәм тәрбиячеләр катнашында узган киңәшмәдә сүз балаларга милли тәрбияне һәм ана телен өйрәтүне гаиләдә генә алып бару турында да сүз чыкты. Гаиләдә генә саклап булмый, мәктәп аны дәвам итәргә тиеш. Ул бердәм булырга тиеш. Әйткәнемчә, баланың психологиясе, иде әти-әни татарча сөйләшә. Ул әти-әни белән татарча сөйләшә. Ул аның өлкән кешеләре. Мәктәпкә килеп, әгәр дә мәктәптә русча булса, аның яшьтәшләре русча күчсә, бала нәтиҗә ясый.
әти-әнине улы кеше итеп буларып кабул итә, аның теле итеп кенә кабул итә ул аны. Заман теле итеп, җәмгыятьне алып бара торган теле итеп кабул итми. Шуңа күрә мәктәптә аның яшьтәшләре, аның укытучыларының татарча сөйләшүе бик мөһим. Дөресен әйткәндә, бүген мәктәпләрдә татар теле укытуны оештыру җиңел түгел. Дәүләт думасы телләр турындагы канунга кертелгән үзгәрешләрне дә кабул итсә, хәл тагын да мөшкил булачак. Һәр хәлдә бүгенге вазгыять шуны раслый.